Сезгә кайчанда булса турай дип әйткәннәре, яисә ашап утырганда бөкрәйеп утырган өчен әрләгәннәре бармы? Моның кебек кисәтүләр безгә ошамаска мөмкин, ләкин алар юкка гына ясалмый. Сезнең сын гәүдәгез, утыру яки басып тору рәвешегез гәүдәгездәге һәр хәрәкәтнең башлангыч ноктасы булып тора. Һәм киеренкелеккә яраклашуның никадәр нәтиҗәле булуын хәл итә. Әлеге киеренкелекләргә авыр әйберләр күтәрү яки уңайсыз позада утыруны кертергә була. Һәм инде без көн саен һәм көне буе татый торган көчләрнең иң зурысы гравитация көче. Гәүдә торышыгыз оптималь булмаган очракта, мускулларыгыз гәүдәгезне вертикаль хәлдә тотар өчен тагын да ныграк киеренкеләнәчәк. Аларның кайберләре кысылачак һәм эластиклыгын югалтачак, икенчеләре тоткарланачаклар. Вакыт үткәч, бу дисфункциональ үзгәрешләр гәүдәгезгә ясалган басымга каршы тору сәләтен киметәчәк. Начар гәүдә тотышы буыннарның һәм сеңгерләрнең тузуына китерә, шулай ук һәлакәт очраклары туу ихтималлыгын да арттыра һәм кайбер органнарның эшчәнлеген киметә, мәсәлән, үпкәләрнең. Тикшеренүчеләр начар гәүдә тотышын сколиоз, тензион баш авыртуы һәм арка авыртулары белән бәйлиләр. Билгеле ки, ул бу төр сихәтсезлекнең бердәнбер сәбәбе түгел. Гәүдә торышы сезнең хәтта эмоциональ торышыгызга һәм авыртуны сиземләүгә дә тәэсир итәргә мөмкин. Шулай итеп, төз сын гәүдә булдыруга омтылуның күп сәбәпләре бар. Ләкин бүгенге көндә моны булдыру көннән-көн авырлаша. Озак вакыт дәвамында җайсыз итеп утыру начар гәүдә торышына китерә. Нәкъ шулай итеп безгә компьютер һәм телефоннар да тәэсир итә, чөнки алар белән эшләгәндә без гел аска карыйбыз. Күп кенә тикшеренүләр гәүдә торышының начарлануын раслыйлар. Димәк, нинди була икән соң ул төз сын гәүдә? Умыртка баганасына алдан яисә арттан карыйсыз икән, барлык 33 умыртка да бер туры сызыкка салынырга тиеш. Ян яктан карасаң, умыртка баганасында 3 бөгелеш урыны күзәтелә. Берсе муенда, икенчесе җилкәдә һәм өченчесе билдә. Бу әс рәвешендәге умыртка баганасы безгә тумыштан бирелмәй. Сабыйларда умыртка баганасы бер генә бөгелүдән гыйбарәт. Багананың бөгелүләре 12-18 айга мускулларны башлагач кына үсеш алалар. Бу бөгелүләр безгә туры басып торырга ярдәм итә, шулай ук йөрү һәм сикерү кебек эшчәнлек төрләрен йомшарта. Әгәр умыртка баганасы кәкрәймәгән икән, басып торган вакытта туры сызык сызарга мөмкин. Ул җилкәдәге күзаллаучы ноктадан башланып, арткы бот өстеннән тезнең алгы өлешенә, ашык сөягенең алгы өлешенә кадәр сузылачак. Шулай итеп, авырлык үзәгесенең таяның ортасына туры килә. Ул сезгә нәтиҗәле хәрәкәтләнергә ярдәм итә, арыганлык та, мускуллар киеренкелеге дә кими. Утырган вакытта муеныгыз вертикаль торышта булырга һәм алга авышмаска тиеш. Җилкәләрегез йомшарган, ә куллар гәүдәгә якын булырга тиеш. Тезләрне туры почмак формасында бөкләргә, аяк табанын тулысынча идәнгә куярга кирәк. Гәүдә торышы идеаль булмаса нишләргә икән соң? Тирә юнегезне үзгәртергә тырышыгыз. Экран күз биеклегендә яки бераз түбәнрәк булырга тиеш. Бүтән тәнегезгә, мәсәлән, терсәк һәм беләзеккә кирәк булса уңайлы җыланмалар ярдәмендә терәк булдырыгыз. Йоклаган вакытта муен тигезлеген саклап ян якка ятыгыз. Аяк арасында мендәр булсын. Түбән үкчәле, яхшы супинаторлы аяк киеме киегез. Телефоннан сөйләшкәндә колакчыннарны файдаланыгыз. Кайчакта гәүдәне дөрес тотугына җитмәй. Мускулларыгыз һәм буынтыкларыгыз хәрәкәттә булсын. Дөрес, төз гәүдә белән озак вакыт хәрәкәтсез тору начар гәүдә белән һәр даим хәрәкәттә булуга караганда зыянлырак. Дөрес хәрәкәтләнә белергә кирәк. Кулыгызда тоткан әйбер гәүдәгә якын булсын. Рюкзаклар аркага тиеп, симметрияле итеп эленеп торырга тиеш. Әгәр сез күп утырасыз икән, басыгыз һәм җай чыккан саен хәрәкәтләнегез. Мускулларыгызны күнектерү сезне һәр вакыт тонуста тотачак. Буынтыкларга, сөякләргә, баш миенә һәм йөрәккә файдасын әйтеп тә бетерлек түгел. Әгәр дә инде сәламәтлегегез турында нык борчылсагыз, физиотерапевттан консультация алыгыз. Чөнки чыннан да төз сын гәүдә булдыру кирәк. Әлеге чыгарылышыбыз Минтоташа сөйләшән бәйгесе кысаларында Казан шәһәре Яңа Савин районының 30-нчы төп гомуми белем бирү мәктәбе укучылары тарафыннан тәрҗемә ителде. Монтаж Ринагали Әхмәтова, текстны укыды һәм тавышландырды Булат Шәймиев. Гыйлем берләшмәсе 2018 ел.